Соба индустриаль парка илкүләм проект буенча узган ел төзелә башлый. Хәзер 4 резидент эшкә тотынган. Аның берсе Казакъстанның вентиляторлар заводы. Җилләткечләр дә менә шундый дезинфекцияләү җайланмалары да эшләп чыгаралар. Фәрит Мөхәммәтшин аны шәхсән сынап карый. Бу паркта әлегә 53 кеше эшли. Тагын 4 елдан 500-дән артык кешене эшли итү планы бар. Инвесторлар өчен махсус шартлар. Безнең инде ут буенча 40% өлгөтү бара. Җир кишәрлекләрен бушка бирәбез. 3 ел аренда срогы белән. Шулпыч авылындагы яңа терлекчелек комплексын торгызганда да ташламалардан файдаланалар. Мондагы мөйки сыерны роботлар сава. Тәүлегенә 40 тонна сөт. Киләчәктә баш тонын 5000-гә кадәр җиткерү ниятләре бар. Яшәү шартларда яңара. Ямле Саба яр буе халыкның яраткан ял итү урыны. Төзекләндерү эшләре бара. Күперләр салынган, сәхнә, балаларга уен мәйданчыклары. Монда район үзәгеннән электромобиль йөри башлаган. Сабалар белән очрашуга Фәрит Мөхәммәтшин шунда утырып килде. Республика программасы буенча быел 5 ишек алды яңарачак. Бу участокта эш тәмамланган. Монда инде телисез икән прогулкага чыгып була, телибез икән спорт белән шөгыльләнеп була. Иләбәр авылында өр-яңа балалар бакчасы салынган. Монда 50 бала йөриячәк. Сабыйларны монда 1 яшьтә 2 айдан алачаклар. Эштә эшен тәмамлаганнар, төзүчеләр хәзер балалар мәйданчыгына күчкән. Бер атнадан балалар бакчасы ачылырга тиеш. Кичкенә генә авыл булуга карамастан балалар күп диләр. Мин сорадым, мин әйтәм, моны тутырып буламы соң 50 баланы. Бүген 58 бала әзер, монда язылганнар, теркәлгәннәр. Аларны иртәгәдән монда балалар бакчасына йөртә башлыйлар ата-аналары ди. Димәк, район яши, халык белән бергә эшләгән эшнең нәтиҗәсе зур. Кичкенә генә авылларда да шәһәрчә шартлар. Алар монда яшәүчеләр сорау буенча илкүләм проектлар һәм республика программалары нигезендә гамәлгә ашырыла. Сабадан Фәрүзә Мәҗитова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.